Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Шаллы халкы җәмәгать урыннарында хаҗәтханә торышларына зарлана. Моның сәбәбе нидә? Табиблар COVID-19-ның яңа дулкынына әзерләнә. Үзеңне һәм якыннарыңны авырудан ничек сакларга? Тиздән уңыш җыеп алыр вакыт җитә. Татарстан басуларында урып җыю эшләренә керештеләр. Бәдрәфләр пычрак һәм вакытыннан иртәрәк ябыла. Кайберләренең бөтенләй ачылганы да юк. Шаллы халкы җәмәгать урыннарында хаҗәтханә торышларыннан зарлана. Безнең иҗат төркеме урынга чыгып үз тикшерүен үткәрергә булды. Беренче итебез Табиев исемендәге яр буена юл тоттык. Бирде һәр чак кеше өзелми. Бәдрәфләр ачык, эшләре чиста. Әмма шәһәрдәшләрнең барыбер әйтәсе сүзләре бар. Один туалет на всю набережную стоит, это очень плохо. И написано, что он до 9 работает, его закрывают намного раньше. Бывает 8 закрыт, 8:30. Сейчас там чисто, вы придете вечером, там будет грязно. Там невозможно будет даже зайти. Шәһәр халкын яшүсмерләрнең бәдрәфләрне тышкы яктан сызып бозып бетерүләре дә борчый. Кая карама язулар. Шәһәр яшелләндерү оешмасы хезмәткәре андый вандаллар артыннан җыштырып өлгереп булмый ди. Народ жалуется здесь, они их не поймешь, они сами делают, сами жалуются. Вот покрасили только, вот видите, как она белая. Вот через неделю придете, она все исписанная будет, черная. Без шулай Гренада паркына да барып кайтырга булдык. Монда бәдрәф бер урында гына. Кабиналары күп. Без килгәндә җыштыру эшләре бара иде. Хезмәткәрләр иртәнге сәгать 9-дан кичке 9-га кадәр аларны чисталыкта тота икән. Они целый день воду здесь льют. Моют свои футболки, мочат свою голову, кроссовки. Целый день вот до этого зашли бы здесь лужу. Беспрестанно встают от швабры. Вот эту бумагу туалетную прямо вот на потолок вот эти мальчики бросают. Җәмәгать урыннарындагы бәдрәфләр ачык һәм аларны барыбер җыштырып торалар дигән нәтиҗәгә килдек. Кеше күпләп йөргән урыннарда аларның санын арттыру кирәктер мөгаен. Моннан тыш парк хезмәткәрләре халыкның кеше хезмәтен хөрмәт итүләрен сорый. Чисталык җыштырган җирдә түгел, пычратмаган җирдә. Лилия Хәбибҗанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Ковидка каршы чараларны күптән түгел генә йомшарттылар, тик шаллыларга барыбер вакцинация һәм ревакцинация узарга тәкъдим итәләр. Табиблар COVID-19-ның яңа дулкынына әзерләнә. Хәзерге вакытта авыруларның күпчелеге Мәскәү өлкәсендә һәм Санкт-Петербургта теркәлгән. Тулырак Лилия Гатина материалында. Республикада ковидтан мәҗбүри вакцинацияны 11 октябрьдә үкерткәннәр иде. Шуның аркасында коллектив иммунитет 80%-ка җитте. Соңыннан мәҗбүри вакцинацияны гамәлдән чыгардылар. Әмма хәзер табиблар COVID-19-ның яңа дулкынына әзерләнә. Татарстанда күмәк иммунитет дәрәҗәсе кими һәм ул нибары 6-9% тәшкил итә. Вакцинация показана всем, ревакцинация, если прошло 6 месяцев и более от заболевания, либо 6 месяцев и более от прививки. Так как у нас в конце августа, в сентябре все начинают массово возвращаться из отпусков, начинаются другие режимные моменты, то возможен подъем заболеваемости, как это и прогнозируется. Поэтому о своем здоровье нужно позаботиться заранее и привиться тоже заранее, чтобы потом чувствовать себя в безопасности. Ярыш юлда гражданнар мөрәҗәгатьләре белән хәл тотырлыклы булып кала. Әмма шәһәр халкы прививка ясатырга ашыкмый. Сами уже ранее вакцинировались? Да. А ревакцинацию делать будете? Не знаю, нет, наверное. Скорее всего, нет. Вы будете вакцинироваться? У меня метод вот. Я год назад делал, а сейчас не знаю. У нас на работе вакцинируют, на работе провакцинируюсь. Ревакцинации буду. Как раз у меня 40 выходит. А где будете делать? Здесь, в больнице. В 6-м поликлинике буду. 14 июльдә Сәламәтлек саклау министрлыгының оператив штабы утырылышында коронавирусқа таралу сәбәпле эпидемияга каршы режимны кире кайтарырга дигән карар кабул ителде. Шулай итеп барлык медучреждениеләрдә битлек режимы яңадан яңартылды. Республика башлыгы Рөстәм Миңнеханов Татарстанда коронавируска каршы вакцинация темпларын арттырырга кушты. Лилия Гатина, Ленар Солтанов, яңалыклар. Приют человека проекты хәзер тәгәрмәчле. Цугбайларга ярдәм үзәген булдыручы Шаллы эшмәкәре Рөстәм Гатин икенче пунктны ачты. Активист автомобиль тагылмасы алган һәм хәзер тагын да күбрәк кешегә ярдәм итәргә әзер. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. 2 ел элек Рөстәм Гатин кыр кухнясы ачты һәм шунда сукбайлар өчен кайнар ризык әзерләде. Бу инициатива зур ярдәм пунктларында әйләнер дип беркем дә уйламаган иде. Узган кыш активист яңа шәһәрдә, хәзер ГЭС бистәсендә мохтаҗлар өчен ярдәм пунктларын ачты.
Это абсолютно автономный передвижной мобильный пункт питания, единственный в республике проект на колесах. Работать мы будем пока со вторника, только по вторникам, с 2 до 3 пока. При необходимости, при увеличении количества человек, будем увеличивать количество времени. Бирдә яңа шәһәрдәге кебек үк юристлар, психологлар, шулай ук мәшгульлек үзәге хезмәткәрләре эшләячәк. Ягъни приют человека түбә кием салым, ризык белән генә тәэмин итеп калмыйча тормышны үзгәртергә дә булыша. Спасибо большое. Дай Бог здоровья вот таким людям, которые помогают вот таким, как мы, бездомным, нищим. Спасибо большое. Чем вас сегодня накормили? Макароны с колбаской. Поел с хлебушком, соком. Шунда ук медикларда кизү торачак, белгечләр беренчел тикшерү үткәрәчәкләр, кирәк булганда шәһәр сырхауханәсенә госпитализациягә җибәрәчәкләр. Обращаются с разными заболеваниями, патологиями. В основном это обострение каких-то хронических заболеваний. Бывают гипертонические кризы, бывают с сердцем проблемы сердечно-сосудистой системы, с нервной системой. Очень часто бывают люди с патологией кожных покровов, приходится обрабатывать раны. То есть все, что можно сделать на месте, наша бригада оказывает помощь. Әмма хәзер башкарылган эшләр чик түгел дип саный Рөстәм Гатина. Приютның эш юнәлешен киңәйтү планлаштырыла. Кыр кухнясын зуррак ясау, төрле юнәлештәге белгечләр белән чатырлар урнаштыру, әгәр дә мохтаҗлар күп булса, эш графигын арттыру карала. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Татарстан басуларында урып җыю эшләренә керештеләр. Иң беренче уҗымнардан башладылар. Көзгә таба бөртеклеләргә тотынырга ниятлиләр. Фермерлар уңыш узган елга караганда яхшырак һәм күбрәк булачак дип фаразлый. Тукай районы крестьян фермер хуҗалыгының берсендә Лилия Хабибҗанова булып кайтты. Аллага шөкер, менә нинди урожай. Миңталип Миңнеханов уңыш мул булырга тора дигән бөртеклеләрне быел 50 гектар җирдә чәчкәннәр тиздән август урталарында җыюга керешмәкчеләр. Үзебезнең кырларда булай уңыш, Аллага шөкер, яхшы хәлдә. Инде менә шул килеш шуннан да ары бер чрезвычайный ситуациялар килеп чыкмаса, иншалла әйбәт кенә уңышлар җыеп алырбыз дип әзерләнәбез. Яз быел суык килде, яңгырлар нәтиҗәсендә чәчүне 2 атнага соңрак башладылар. Шуңа күрә урып җыю эшләренә дә соңарып керешәчәкләр. Мондай үзгәрешләр уңыш күләмендә һәм сыйфатында чагылмаячак ди Айдар Гайфуллин. Иң мөһиме культураларга тиешенчә игътибар булырга тиеш. Здесь достаточно один день не выйти, чтобы поставить под угрозу весь урожай. То есть каждый день выполняются какие-то обработки земель, например, опрыскивание, то же самое, подкормка растений, уничтожение сорняков, уничтожение вредителей, которые могут навредить. Кызу һава торышына да яраклашырга туры килә. Артык исседән кайбер культуралар зыян күрә, әйтик. Бәрәңге 25 градустан кызурак булса үсми башлый. Мондай очракта су сиптергеч агрегатлар ярдәмгә килә. Дополнительный подкормкалар бирәбез. Ул сложнейшая система коктейльләрендә. Именно шул теге нидән, значит, шул системалар алар үсемлекләрне поддержать итәләр. То есть менә врач лечение назначает бит инде, нәкъ шуның кебек. Бу җәй буена без, значит, менә бу эре тараларына, бәрәңгегә, кишергә, чигендергә bir 5-6 тапкыр арасына кирип, шулай поддержка биреп, подкормкалар бирәбез. Миңталип Миңнеханов бәрәңгене 80 гектар җирдә утырткан. Кишер белән шөгендер өчен 10 гектар бүленгән. Әлеге культураларны алуга сентябрь-октябрь айларында керешәчәкләр. Яшелчәләр белән иң беренче чиратта Чаллы, Тукай районы балалар бакчалары һәм мәктәпләре тәэмин ителәчәк. Шулай ук продукция Татарстанның якын тирә районнарына да җибәреләчәк. Лилия Хабибҗанова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Набережно-Челнинский педагогический колледж ведет прием абитуриентов на базе 9 классов. Проспект Раисы Беляева, 3. Телефон приемной комиссии 58 30 22. Центр занятости информирует. Граждане в возрасте 50 лет и старше, а также предпенсионеры могут пройти бесплатное обучение в рамках национального проекта «Демография». Обращайтесь в Центр занятости, кабинет 218, телефон 52 46 16.